MTV. Hayırlı Şimbek işleri dostlar. Efirde min Rifat Zaripov hem TMTV telekanalında en popüler, en jırlı, en mаңлы тапшыруларыбызның берсе жырлауоке. Bugün de min yaş talantlарыбызны жыр моң өлкәсендә сынармын. Инде бу зур эштә миңа ярдәмгә килүче әлбәттә siz tanıp ilgirgen bizning Qozonimizning eng tikka DJ'larining birisi DJ Ayon yardım etecek dostlar. DJ Ayon Kazan in the mix. Ko'rganingizcha, endi o'yinchilarimiz mında, men hazır, demak başlaymiz. Ketdik dostlar. Salamni berdim, salamingizni oldim. Aydagiz endi biz birinchi o'yinchimiz bilan da tanishib o'zaylik hali. Birinchi o'yinchimiz bizning Yefremova Tatyana. Tatyana Yefremova, Яшел Үзән кызы, Казан дәүләт консерваториясенең 2нче курсында белем ала. Бала чактан ук җырлый, ләкин мәктәптә укыганда прокурор булырга хыяллана һәм әлеге юнәлештә күп укый. Ләкин Айбагар конкурсында катнашып, үзенең киләчәген сәхнә белән бәйләргә уйлый. Татьянаны хәтта ГИТИСка керергә дә тәкъдим ясыйлар, әмма ул Казанда кала. Хөрмәтне акчага караганда яулау кыенрак дигән сүзләрне Татьяна үзенә девиз итеп алган. Tatyana, qarali, сиңа bir so'rov berib o'zim men. Endi anketingni qaraгач, yash chog'ingdan biznes bilan bek shug'ullangansan ekan, bilaziklar yasab satdim degansan, birinchi oqshani da telefonni olganda da shunlardan jedim. Hozirgi vaqtda ne ishlaysan? O'qiysingmi, ishlaysingmi? Сөйлә әле. Хәзерге вакытта мен Казан консерваториясында укыйм, кафедра этномузыкология. Бик бишлегә генә укыйсыңмы? Эшләрең дә бармы? Бишлегә тырышабыз инде. Тырышырга насыйп булсын һәм җырлауга килгәчтә тырышып кына җырларга кирәк. Уңышлар телибез. Күчәбез икенче уенчыбызга. Бахтияров Булат. Булат Бахтияров, Арча шәһәре егете. Өйләнгән, тормыш иптәше Гөлүсә белән Аяз исемле баһадир үстерәләр. Булатның Америка Кушма Штатларына барып эшләп кайту теләге бар. Тормышта якыннарын югалтудан, ялгызлыктан курка. Булат, синең дә анкета шундый бик кызыклы. 4 яшьтән бирле җырлыйм дигәнсең. Менә ул бигрәк балачак бит инде. Нәрсә җырлаганыңны хәтерлисеңме? Кайда булды бу хәл? Сөйлә әле. Нинди җыр иде? Хәтерләмим бит инде үзем. Менә әти белән әни 4 яшьтә теге туйдырганмындыр инде җырлап иде. Һаман җырлап җырып, сәнгать мәктәбенә алганнар да биргәннәр теге вокалга. Вокал укытучысына. Шулай дип җырлап киттем 4 яшьтән. Беренче җыр и туган тел, и матур телие. Ләкин мен аны теге тутырып җырламадым, сүзләрен белмәгән имеш инде. И туган тел, и туган тел, и туган тел, туган тел дип менә җырлаганмын да. Шуның белән киткән. Балачак бик кызык, бик күңелле. Менә ну бит инде нәрсәне ятлагансың, рәхәтләнеп җырлагансың. Монда килгәч алай бер сүз белән генә түгел, һәрбер сүзен туры китереп җырлап чыгарга кирәк инде, яме Булат. Уңышлар телибез сиңа. Күчәбез танышу буенча 3нче уенчыбызга. 3нче уенчыбыз безнең Хакимов Раил. Раил Хакимов, Казан егете. Раил бүгенге көндә инженер һөнәрен үзләштерә. Өстәл теннисы, ашарга пешерү, рәсем ясау, машина йөртү, җырлау, баянда уйнау, бию егетнең яраткан шөгыльләре. Үз тырышлыгы белән зур үрләргә ирешкән шәхесләрдән үрнәк ала. Раил саулык булса, барда булыр девизы белән яши. Раил, синең урыс әйтмеш информация бигрәк күңелле, бигрәк кызыклы икән. Син бала чактан хыялландым дигәнсең, Татарстан Республикасының иң менә бөтен халык яраткан шундый шәп җырчы булырга дип хыяллангансың, әйме? Дөрестән шулай. Андый җырчы нинди булырга тиештең ул? Андый җырчы булу, менә дөресен генә әйткәндә, чын күңелемнән менә шулай дип уйлыйм инде мин. Ул һәрбер кешенең күңеленә кереп, үзенең моңын күрсәтергә тиеш. Һәм дә инде тышкы кыяфәтләре матур булырга тиеш. Һәрбер кешегә үзен күрсәтергә тиеш. Һәм мин алар хәтле, менә чын җырчылар хәтле булдыра аламдыр дип уйлыйм да инде. Менә халык нәрсә дип әйтә инде, дөресен генә әйткән.
Әй, менә бу жырлавыкидан соң безнең тамашачыларыбыз райга бәя бирсе ала Амин, берсе. амин, амин. Халыкныкымы атказанган микән? Әлегә уңышлар насыйп булсын сиңа. Рәхмәт җавзын сиңа Ариф. Танышабыз 4-нче уенчыбыз белән. 4-нче уенчыбыз безнең Халиуллина Гөлназ. Гөлназ Халиуллина Баулы шәһәрендә туып үскән. Кияүдә түгел, туризм буенча югары белеме бар. Бүгенге көндә банкта эшли. Буш вакытларында җырлый, бии, тегү белән шөгыльләнә. Хыялы Гөлназ Сафарова белән телепроект алып бару. Үрнәк буларак та кыз Гөлназ Сафарованы алдына куя. Тормышта да гел елмай девизы астында яши. Гөлназ, каралы. Сиңа шушындай сорау бирим әле. Әгәр дә сиңа шушындай тәкъдим килсә, Team TV каналында эшләргә дигән тәкъдим. Син кайсы тапшыруны алып барыр идең? Шоу-біз тапшыруын. Нинди? Шоу-біз. Шоу-біз тапшыруын. Жырлавыкин алып барасың килмиме? Юк, аны син алып барасың әйбәт итеп. Ей, рәхмәт инде. Бик зур рәхмәт. Менә барлык теләгән теләкләреңә ирешергә насыйп булсын. Һәммәгезгә дә. Инде таныштык, дуслар, барыбыз да әзер. Беренче турга атлыйбыз. Беренче тур бик җиңел, бик җайлы, бик рәхәт. Һәм инде әлбәттә тырышырга кирәк. Беренче тур гына дип карагыз. Артта зур матур экран тора. Мин экранга арт белән торам. Сез карап торасыз аны. Экранда төрле шәхесләр, җырчылар, артистлар пәйда булачак. Сезгә бары тик аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз, матур итеп кулны күтәрәсез дә. Яки ул җырчы булса, җырын җырларга кирәк була, яки ниндидер шагыйрь булса, шигырын сөйләргә, ничек тә булса миңа аны танытырга кирәк. Әгәр инде дөрес җавап аласыз икән, сезгә 10 балл бирелә. Аңлашылды? Сез әзер? Киттек. Экран күрсәт безгә. Иң беренче кул Рәйсиннән булды. Бу кеше 25 сезон буе концертлар куеп, шулай итеп, кеше һәрбер кеше белән инде менә. Һәрбер кеше Син белән. уйлаган теге Татарстанның халык артисты инде бу. Татарстанның халык артисты инде бу. Бу синең укытучың булырга тиеш. Так. Ну, 25 түгел, 20. Гомерем шулай узармыгыз сине генә көтүп. Ялгызым өстәл янында суынган шәйләр ишеп. Молодец, Салават абый Фәтхетдинов. Ай, ай, Ул сиңа. Күчәбез икенче шәхесебезгә. Татьяна синнән булды беренче кул. Бу кеше татар эстрадасында җырламый. Ул фильме «Бригада» төшкән иде һәм Есенин шигырьләрен менә бөтен концертларда, кичләрдә укый. Ага, аңладым. Безруков кем әле? Дөрес, Сергей Сергей Безруков. 10 балл синеке, әлбәттә. Бик әйбәт беләсез икән. Һәм күчәбез чираттагы 3нче шәхескә. Бу безнең кичкенә вакытта без үскән чакта ниләр булды инде? Мультфильмнар. Җырын җырлан. Крокодил. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. На-на-на-на-на-на. Почему я веселый такой? А я играю на гармошке у прохожих на виду. Менә шуның дусты кичкенә генә. Җырчысы бит аның крокодил инде. Анысы крокодил иде. Чебурашка. Эй. Молодец, 10 балл сиңа. Эй, үземә рәхәт булып китте белгәч. Күчәбез 4нчесенә. Бу инде легендар җырчыбыз. Кирәк булса, теге каршы сүз әйтсәң, Утюг белән дә атырга может, Рифат сине беләсең, Салават Фәтхетдинов белән дә җырлап җырды ул. Хатын-кыз, җырчы. Ул яшьтә инде бик матур җыры бар. Утюг дип алай әйтмә, ишетсә, Утюг сиңа ләгергә может. Ул безнең легендар шәхесләребезнең берсе Хәмдүн апа Тимергалиева, шулмы? Дөрес. Молодец, 10 балл синеке. Күчәбез чираттагы шәхескә. Киттек. Иде. Син булай итеп кенә утырасың. Җавап синнән. Бу җырчы гитарада уйный. Татар эстрадасын түгел. Илназ Сафиуллин. Юк, рус эстрадасын. Рус эстрадасында. Гитарада уйный. Ул әлеге вакытта исән түгел. Әлеге вакытта исән түгел. Юк. Гитарада уйный, җырламыймы? Җырлый да, уйный да, кинода да төшкәне бар. Хәзерге вакытта исән түгел, гитара.
Владимир Высоцкий түгел. Шулмы? Шул. Молодец, он балалайса сен. Аллаға шүкір, енді Рихаят бірінші турымызында ақырына келіп жеттік. Барымызда жауапларын алдық, білдік, көшеміз екінші турға. Достарым, моторларым деп әйтем әлі, шушында елмайып мотор еттіріп отырасыз. Аллаға тапшырып екінші турға көшеміз. Әмин қолыма шушында өзімнің ең мотор жырлау келіп жазған папкымны алам да, сізні жыр мың үлкәсінде сынайбыз. Сізге әр бірігізге бары тек үшер ки ойнатыла. Сізге шушы жырларыны тыңлап, жырның исімін һәм жыршысын ғына әйттерге керек бола. Бик жеңіл, бик қапқади жырлау кені қараған болсағыз, білесіз инде. Татьяна, сенден башлап жіберебіз. Тыңлайбыз бірінші жырны. Бик таныш жыр инде, элеккеге жыр Ираз жырлы екенін білем, исемен истә түгел. Ей, нешек инде? Бүтін әйбірсін дұрыс айттың бет инде почти. Ират. 1, 2. Yok, білмейм. 3. Сағынсаң да қайтмайыл, сулар кире вақмағандай, құяш иге батырмайыл. Ишткәнің бар емі бұл жыршыны? Бар инде бар. Мана болғаш инде Айдар Абай Галимов болды бұл бәхет бит ол деген жыр болды достар. Ярар, боршылар орын жоқ, әлі бит әлі біріншісін тыңладық, тыңлайбыз екінші жырны. Мұсын білен хәл, еще хуже, даже ешіткенім yok. Ишткәнің жоқ? Yok. Мен сен айтам, сен мұны ишткәнің бар. Но идегіз тыңлап қарайық. Но исемен білмейм. Эй. Тыңла, иқтибар білән. Сындырма қанатымны, юғалтма үмітімні, Тартып алма Құдайым бірден бір рәхетімні. сындырма қанатымны, юғалтма үмітімні, Тартып алма Құдайым бірден бір рәхетімні. Ишткәнің бар емі? Yok. Дұрыс айтам, ешіткенім yok. Ай, güzel ейді бұл, юғалтасым келмей деген жыр білән. Соңғы үшінші жырны тыңлайбыз. Кеттік. Ей, Элеккеге жыр. мына сен білесің басында әлікі жыр екен. Соң мен кішкене шақта ешіткенім бар деп исемдейін деп, кішкене шақта қайын білесің енді исемлерін, авторларын. Yok, Қабет білмейм. сен кішкене төгілейін де, қазір сен зор. Ей, Ярар, Алла, Бог любит троицу. Әйді, үшісіне де білмем десең де Ей. ойлайсың. Ей. Тыңлап қара әлі. yürüyüz nur yollarda, yollar mıyğa özlerge, uyulmasın heykellerde, uzun yumuylarında. Ишткәнің жоқ ем, бар ем. İsimdeyim de ешіткенім бар. Лилия Хамитова еді. Хайырлы юл тілі хайкәлләр деген жыр білән. Ярар, үш жырны тыңладық, үшісіне де бір баллықта жауап бере алмадың. Бір шылыр біз енді көшәбіз екінші ойыншымызға. Болат, нешіккәлләр? Айбәт, Аллаға шүкір. Шулай болсын енді, сен болса да жауап берейін де, әмі? Тарашырымыз ала берсін. Тыңлайық бірінші жырны. Илназ Гарипов. Син битул. Син битул. Тара жаным. Аха. Илназ Гарипов. Син битул. Ана, Айон абайың шондай қуанып, тәт-тәрәдәт-тәт деп қойды қәтті. Әйді, Айон, жырында қойын алайса. Sandırıp gelgen yarın, Сен бит ул, kabatlaması iken yazın. сен бит ул, өмірге деп яратқаным. Сен бит ул, бірден бірі менің жаным. Сен бит ул, молодец, жауап бердің. Тыңлайбыз екінші жырны.
Ритмы Илсия Бадретдиноваға шыған. Дұрыс. Илсия Бадретдинова. Әйт инде жырның исемен. Нәрсе де Илсия Бадретдинова? Басып, соғайым. Ай, молодец. Басып айтайым. Жырын қойын дейді, жырын білмей барабыр. Бар күшіңні жайып тұрып бас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атыла, біргіне келмей жерге яс. Бар кішіңні жиып тұрып бас деген жыр еді бұл, тұрып бас. Но, Илсия Бадретдинова деп әйткенің үшін 5 бал берем, но жырын айта алмадым. Рахмет. Сен қанағаттыр бейт? Абсолютно қанағат, конечно. Рахмет өзіңе. Яра тыңлаймыз Шираттағы 3-ші жырны. Хатын қыз жырлай. Ты уверен? Әлде хатын қыз түгіл ме? Хатын қыз түгіл. Ир атату. Молодец! Дұрыс, Ират! Қойлардан білесің сен, ә? Хатын қыз түгіл, Ират дегенге 10 бал бере алмайым бет енді мен. Әйді, кім жырлай? Ненде жыр? Білмейм. Жауап? Жоқ. Жауап жоқ. Айон абый, қой, тыңлат жырны. Мәңгілікке Жүрегіме керің, махаббатың білән илатырған. Ник мұны мен білмедім міне? Бір ғүмір азғына деп Әлфия Абзаловаға жырлаған еді Салауат Фатхетдинов шу жырын. Ярар, инде икісіне болса да жауап бердің. Нихаят инде жәмәғат бізне ойынны гүрләтәбіз, жырлатабыз, текшіләбіз. Қазір қысқа ғана рекламы. Ең қызығы рекламадан соң болады достар. Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Тыелгысыз уен көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. 24 сәгатьлек кәеф Жужу барда. Корстон 1-нче кат. Тулырак мәгълүмат ВКонтакте рәсми төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корстонның официаль сайтында таба аласыз. Что такое авторское ателье Елдыс Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Елдыс Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Мына шушы мин вәгъдә икән кызык мезгилләр инде килеп тә җитте. Күчәбез без 3-нче уенчыбызга. О, менә ул гел Раил куллар гына булган утыра. Раил. Хала тапшырды. Жырчыларны беләсеңме, таныйсыңмы, жырлар тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм, әлбәттә тыңлыйм. Күбесен тырышам инде тегін итергә. Бөтенсен беләм. Синаларны нитмә, синаларны тыңла гына, яме. Тыңлыйм. Тыңлыйбыз. Беренче жырны һәм җавап бирәбез. Бисмилlah. Javob. 1 2 Bilmim. 3 Javob. Yo'q. Chin ko'ngildan birsin aytam. Men tega o'tira olmayman. Oyun abingda chin ko'ngildan biu dedi senga. Men bilsam bilam deb aytam, bilmasam Ayda tinglat ana nindi jir ekan. Sandıqçılar üzülüp sayırım Dinim sağışlarımın Güzel, rahmat ol. yanına barmaq qışlarımın Ишткәнем булгандыр инде бу Güzel жыр. Rahmatova ishkanda бар. Ярар, борчылырга орын юк, тыңлыйбыз икенчесен. Хатын кыз жырлый анысы точно. Менә хатын кыз. Ты уверен? Уверен. Хатын кыз. Габдулфат Сафин, блин. Габдулфат Сафин жырлый. Габдулфат Сафин жырлый, нинди жыр? Соңга кыңгара. Молодец! Ой, рахмат. Опа! Менә иш булай икән шәзер. Куй әле, айон. Шыңлама, йөрәк бар туялмаган. Үзү кушысын яратып туялмаган. Менә бит, бергә йырып чыктык. Ну тартып сузып 10 бал бирәм инде мен сиңа. Ярар, әйдә. Чын күңелдән бирәм мен сиңа монсын. Тыңлыйбыз. 3-нче жырны әйдә. Хәзер. Гафу итегез инде, конечно. Мен билермен дип уйлаган идем, но авыр.
Абау. Менә син уйладың, Аюн абыең пиу-пиу ди. Кызганыч. Тыңлыйбыз әйдә. Абау. Күкенмәсен йыртып ашып, гөнаһлардан ерак качып, тәкъдирләрне узыйм дисәм, соң икән язмышларның сынавыннан качсам, Илдар Әхмәтов. мине ятлап кочагына аткан. Син икән бит. Беләдер бит бу җырны. Беләдер. Абау. Белмәскә Илдар Әхмәтов син икән бит дигән җыры. Ярар, син берсенә булса да дөрес җавап бирә алдың әле. Гөлназ, син әзерме? Әзер. Әзер булсаң тыңлыйбыз беренче җырны. Кыз җырлый моны, хатын кыз җырлый. Илмир Нагимова. Илмира Нагимова, дөрес, җырның исеме? Белмим. Ей, менә җырчысын әйттең, җырын тыңлап кара әле. Ömür ötüp bara, yürek gelim yana, yürek yolkınına, gazaplarını salma, seni canım siyem, sağışlardan yanıp giyem, mehbetini saklı, yolguşlardan anı yaklı. Гомер үтеп бара дигән җыры Илмира Нагимова булды. Илмира Нагимова дип дөрес әйттең, ансы өчен 5 балл куябыз, ләкин җыр өчен 1 балл да куеп булмый. Тыңлыйбыз инде икенче җырны Гөлназ. Асаф Алиев. Дөрес, Асаф Алиев. Җавап? Юк. Аюн. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мине калам урамда, трамвай кузгала. Трамвайчы кыз бала иде бу. Ярар, тыңлыйбыз өченче җырны. Белмим бу җырны. Белмим, кем белә? Син. Мин беләм, әйе. Җавап? Юк. Җавап юк, димәк бал да юк инде. Тыңлыйбыз җырны. Kili kili yanıma, kili yanıma, koyuk bizim endege, koyuk ikevdine. Kili yanıma, kili yanıma, koyuk bizim endege, koyuk ikevdine, koyuk ikevdine. Kim bu? Мин. Әле тыңлагач та белмиләр икән. Ләйсән Гимаева кил дигән җыры белән, матур җыры белән булды. Ярар, инде ниһаять. 7 алла 5 мулла белән без уже икенче турыбызда йөреп чыктык. Көч хәлләр белән җаваплар таптык. Ну алайда йөреп чыктык дуслар. Күчәбез 3нче турга. Хөрмәтле уенчыларыбыз, инде без ниһаять 3нче турыбызга да аяк бастык. Хәзер без янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Безгә хәзер экран ярдәм итәчәк. Экранда төрле сүрәтләр, төрле баш ваткычлар, ребуслар пәйда булачак. Сезгә бары тик шуларны, рәсемнәрне карап, тоташтырып, ниндидер бер сүзе була, шушы сүзне әйтергә кирәк була. Кирәк булачак. Уйлар өчен бары тик 30 гына секунд. Вакыт бик кыска. Җавапны белсәк, тиз генә кулны күтәрәбез дә җавапны әйтәбез. Һәм 10 балны алабыз. Беренче биремдә 3 сүрәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Иң беренче кул синнән булды. Балачак минемчә. Кайсыгыз тиз 30 секунд эчендә тиз генә җавап бирә кирәк. Балачак. Сабый. Сабый икәнек Бала. Дөньяга килү. Молодец, дөньяга килү, дөрес. 10 бал синеке. Икенче бирем нәкъ шундый ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтәбез. Карыйбыз экранга. Антарктида. Молодец, 10 бал Антарктида.
Üçüncü сұрау астында танылған клиптан кадр яшірілген. Сізге жырның исемен һәм башқарушысын әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Аха, Булат. Гүзәл Уразова. Әйе. Мәхәббәт ул серле. Афәрин, дөрес, 10 балл синеке. Дүртенче сұрау шулай ук 3 сүрәтнең уртак ягын табарга кирәк. Эзләп карыйк әле. Ут. Дөрес, ут. Молодец. Һәм 5нче сұрау. Соңгы сұрау шулай ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икән әйтәбез. Карыйбыз экранга. Иртә? Менә иртә нишләү, иртә менә. Беренче булу. Иртә тұру. Тор. Дөрес, тор, шул була инде. Дөрес җавап. 10 балл синеке. Инде ниһаять без матур иттереп 3нче турыбызны да ахырына якынлаштык. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Күчәбез 4нче турга. Һәм шулай итеп гадәттәгечә беренче булып Татьяна сине чакырып чыгарыйк әле. Әйдә, рәхим ит. Үзәкне өздереп уйный гармун, моңа гылла туган ягымна. Гармун моңа авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымна. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авыл милләре. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл килләре. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авыл милләре. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл килләре. Гармун моңы әткәй җыры бит ул, әйдә тагын бер искә төшсен. Туган җирләрен ташлап киткәннәр, изедә табы яшьлек түксен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авыл милләре. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл килләре. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авыл милләре. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл килләре. Үзәкне өздереп уйный гармун, моңа гылла туган ягыма. Гармун моңа авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымна. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авыл милләре. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл килләре. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авыл милләре. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл килләре. Һаман да сагынам авыл килләре. Афәрин, авыл киләрен сыздырдың. Бик зур рәхмәт. Татьяна, сиңа рәхим итеп барып отыр үз урыныңа. Инде мондый матур, дәртле авыл киләренә безнең караоке аппараты ничә балл куяр микән? Игътибар экранга. 90 балл. Бик әйбәт, бик зур дәрәҗәле балл бу 90 балл. Һәм инде шулай итеп, Булат,
Uzun uzakka sızmışı seni de çakırıp çıkarıp. Büyük dağlarının başında oturup oylar oyladım la oturup oylar oylar için Üsken iken boylarım Udrıp oylar oylar için Üsken iken Dalyanı garmon dillerinde oyunun beş parmağın ala ağaç yaprakları kübük sargaya mı salmakına ağaç yaprakları kübük sargaya mı salmakına Garmon bölekey bulsa da eyde ol girekeyli Salkın sular üşüküne yüreğim sabırlana Salkın sular üşüküne yüreğim sabırlana Sanduğaşım sayrap jiber Dağlarım damarlanala Salkın sular ışıkına Yüreğim sabırlana Salkın sular ışıkına Yüreğim sabırlana Basu kafasını çıkanda Küterildi dumanlarla Dünya telin beli bulmay Sağ bulağız tuğanlar Dünya telin beli bulmay Sağ bulağız tuğanlar Dünya telin beli bulmay Sağ bulağız Молодец! Aferin! Рахмет! Рәхим итеп килеп отыр. Рәхмәтеңә рәхмәт. Матур иттереп җырлавыңа. Шушы үзебезнең халкыбызның яратып җырлана торган җырларын алып килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде җырлауки аппаратында сиңа үз бәһәсен бирсен әле. Карыйбыз экранга. 87 бал. Бик әйбәт бал, бик яхшы бал, дуслар. Инде безнең җегетләребез дә, кызларыбыз да халык җырларын сузган арада без кыска гына рекламага бүленеп алабыз. Сез бездән аерылмагыз.
Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. 24 сәгатьлек кәеф Жужу барда. Корстон 1-нче кат. Тулырак мәгълүмат ВКонтакте рәсми төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корстонның официаль сайтында таба аласыз. Җәмәгать, инде без дәвам итәбез җырлау көне. Өченче уенчыбызны чакырып чыгарыйк әле, Раил, рәхим ит әле, чык әле. Су буеннан әнекәй кайтып килә, Баска урые алган кулына, Шәшеләренә жылы карлар булып, Талмамыгы яватын гына. Шәшеләренә жылы карлар булып, Талмамыгы яватын гына. Хәтерлимен әнекәй күпме еллар, шушы сукмаклардан узганын, эзләп төштем икән сагынып ул, Шишмәдән су алган кыз чагы. Özlep düştüm iken sağınıp ol, Şişmeden soğan kız çağı. Uşaklarga alıp kaytırsaman, Sabıy şarım kalgan üzenler. Şu şaklardan kaybilen birge, Bir üzgergen indi üzgergen. Şu şarkılardan kaybilen birge, Bir üzgergen indi üzgergen. Su boyundan әнекәй кайтып килә, Баска урые алган кулына, Шәшеләренә жылы карлар булып, Талмамыгы яватын гына.
Aferin dip gine aytası kelesen Arayıl. Bek zor rahmet motor jırlarına. Әнкәйләребезне искә алып шундый матур җырлар сызганың өчен. Балларын да карабыз дигәндә, ничә бал? 88 бар. Алда да 8, артта да 8. 88 бал. Бик әйбәт. 4-нче йөзебез Гөлназ Рәхимит. Никкісіге барап мұңаясын, оқ шешерін пат-пат санысын. Әлейінді юріні елтірдіп, мені мекені шулай санысын. Әлейінді юріні елтірдіп, мені мекені шулай санысын. Уйламәлі қортаям дейіп үсмәлі үзәгімді, менің үшін сен қаман еш, сен қаман шибәрәлі. Уйламәлі қортаям дейіп үсмәлі үзәгімді, менің үшін сен қаман еш, сен қаман шибәрәлі. Yazınına gülleri şeşke atmay, matur güller var bit gözünde. Jayır şıklar sirvip bir yılmaysan, yaşlık balkanda yüzünde. Jayır şıklar sirvip bir yılmaysan, yaşlık balkanda yüzünde. Eytmeli oradayam deyip üzmeli üzəgimde, benim işim sin xaman yer, sin xaman çiberəli. Eytmeli oradayam deyip üzmeli üzəgimde, benim işim sin xaman yer, sin xaman çiberəli. Мұңаймашы еркем бірде юқа, оқ шешілер бет еллар бізәгі. Қордаймыз сұлғайды қына, тек сөндірмей қойнар кеслеріні. Қордаймыз ұлғайды қына, тек сөндірмей қойнар кеслеріні. Eytmeli қордайам deyip üzmeli üzəgimde, benim işim sin xaman yer, sin xaman şibərəli. Eytmeli қордайам deyip üzmeli üzəgimde, benim işim sin xaman yer, sin xaman şibərəli. Eytmeli қордайам deyip üzmeli üzəgimde, benim işim sin xaman yer, sin xaman şibərəli. Benim işim sin xaman yer, sin xaman şibərəli. Benim işim sin xaman yer, sin xaman şibərəli. Яп-яш шибәр Гөлназ безгә бик матур җырларны бүләк иткәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Шуннан да картаймыйча, улыгаймыйча, һәр вакытта яшь булып, көләш булып калырга насыйп булсын һәммәбезгә дә. Ә инде безнең караоке аппараты ничә бал куяр микән? Игътибар экранга. 70 бал. Бик әйбәт. Менә инде дуслар, ниһаять без барлык уеннарга да уйнап чыктык.
Her biriniz neçe bal жиғанын қазір енді ғымыми ойынға нәтижелер ясар уақытта келіп жетті. 4-ші орыннан башлайық әлі. Біздің 4-ші орынны яулаған 95 бал білен Гүлназ рахимет шығып басалы менің янашама. Һәм енді 3-ші орында 100 бал білен біздің 3-ші орынны яулады Татьяна. Рахимет Татьяна. Қамшылайық 2-ші орында біздің 133 бал білән 2-ші орын. 2-ші орын 133 бал. Булат. 137 бал білән Раил 1-ші орынды яулады. Молодец, Раил. Рахимет шығып бас ұшында. Барығызға да бек зор рахметімді жеткірем. Енді бірігіз де бұршылмағыз. 4-ші, 3-ші, 2-ші орын яулаған ойыншыларымызында буш жибермейбіз. Әлбәттә сізге де бүләклер бар. Йылдыз Мұхаммаджанова исеміндегі ательедан махсус сертификатлар білән бүләклейбіз. Рахим етіп, қабыл етіп алығыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мамлютова, дом 42, офис 4. Һәм инде 1-ші орын яулаған безнең Раилгә махсус TMTV каналынан махсус сертификат бирәбез. Өзеңнең иң яраткан мотожырларыңны TMTV телеэкраннарын аша өзеңне күрә аласың һәм тамашачыларга да күрсәтә аласың. Инде хөрмәтле дуслар, барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәм. Әгәр сезнең дә хөрмәтле тамашачылар безнең белән шушы ук сәхнәдә үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, безнең белән бергә буласыгыз килсә, рәхим итегез. Аның өчен бары тик шушы безнең адреска үзегезнең җырларыгызны, видеоларыгызны, фотоларыгызны гына юллагыз. Ә без сезне түземсезлек белән көтеп калабыз. Ахырда һәр вакыттагыша үземнең мотор бер җыр белән төгәлләп куйыйк әле дуслар. Ut suyu utasınsa Күңеліңді әгер ялғыш қынам Күзілеріме минем қорап ол ташла әлі бір қараш қынам Тап, күзлерімді үзлеп тап Мәхәбәттің сүннәс қузыларын Ғөмір yolun айырым түгел Иң әйбәтті бірге узығанын Тап, күзлерімді үзлеп тап Мәхәбәттің сүннәс қузыларын Ayırım tügel, in eybetli birge uzğanı Sin, ümitimni üzme Mizgillerge minutlarga da Senin bilen hatta ezirmen Jitlerge otıfıklarga da Tap, gözlerimde izlep tap Mehebetli sünnes kuzuların Gömür yolun ayırım tügel in eybetli birge uzğanı Tap, gözlerimde izlep tap Mehebetli sünnes kuzuların Gömür yolun ayırım tügel in eybetli birge uzğanı Tapsan ул кузларны Үкенмә без икәү бер кайшан